все должны понять одно. Мы выступаем не против партии «Справедливая Россия». Мы выступаем за то, чтобы там не было кулуарных решений, чтобы не было подмены демократических принципов, чтобы все было открыто, чтобы люди не отрывались от реальности и чтобы они принимали решения согласованные. С нашим мнением сейчас считается внутри республики, и мы не должны позволить того, чтобы с нашим мнением не считались внутри партии. Biz bugün açık rəvişdə etdik, biz Риза түгел Левичев белән, аның политика белән, алып барган политикасы белән риза түгел. Шуңа күрә менә бүгін шундый митинг оештырырга уйладык. Нинди политика алып бара Левичев? Левичев көчле региональ лидерларны юкка чыгара. Вот, безнең Фәрит Фарисов белән дә шундый нәрсә булып чыкты. 29 июньдә аны да, мине дә партиядан чыгардылар. Яки без партияга зыян китереп, менә шулай дип әйттеләр. Шундый сәбәп дип әйттеләр дә. Без аның белән риза түгел, шуңа менә каршы аңа. Менә бүген чыктык урамга. Сез нәрсә таләп итәсез хәзер? Левичевның отставкага китүен таләп итәсез дип әйе. Без уйлыйбыз, Левичев партия башында булырга тиеш түгел, андый кеше түгел ул. Партия башында Сергей Михайлович булырга, Миронов тиеш. Азат, менә бүгенге митингка бер попугай алып килгән иде. Моның бер билгеле бер максаты бармы? Нәрсә өчен алып килгән иде? Безнең бүген лозунгыбыз без попугайлар түгел. Менә Левичның бик зур коллекциясе бар икән попугайларның. Шуңа күрә без ачык рәвештә әйттек Левичевка. Без попугайлар түгел. Русча әйткәндә и не надо нас разводить.